Менә бүген Абдулла Тукай булсайды, Мәскәү татарларга шулай әйтер иде. Без үлмәдек, без уйландык, без уяндык, без үлмәдек, без уйландык, без уяндык. Tuhannet, imaturtis, etkəm nimtili, dünyada çok nerse bildim, tuhannet, arkalı, hayri. Бар күңеллелек бөтен дөньяда бар бер ям бүген. Нәрсәдән ул мин беләм бәйрәм бүген, Нәрсәдән ул мин беләм бәйрәм бүген. Тыңладым әкреңенә искән. Bismillahirrahmanirrahim. Itoğantil imatortil inkam nintile itoğantil snadal bolgan inerlek gilgan dokam. Tokay el-mahbub. Eytelek bilek, söyleşek bir gelip, bu kadar kopoçep, armısın sınçak. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Шын безнең Шаматур, Миллики, бу түгел сиңа Киркоров, түгел Басков, түгел Павали. Түзәлмәдем, бардым продюсерга. Кардәш, бу ки кемнең кыйссасы? Шул чагында җавап итеп әйтте миңа. Бу ки диде татар папсасы. Нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Абый, Габдулла абый безнең вакытларда яшәсә, минемчә ул күбрәк IT тема турында языр иде һәм татар балаларының үстәлләрен белмәү проблемасын күтәрер иде. Әгәр дә Тукай сәламәт булып, инде исән булса, Тукайларның хулкы ихсакыйга ошаган ул дамында инде яңа шартлар белән килешә алмыйча читкә мөхаҗирлеккә китеп барыр иде. Яисә калган чиракта да ул шәхес культының тәүге корбаны булыр иде. Әйләнәңдә әйләнеп йөргән монафик муллалар, әйләнеп тә карамаслар, тутса Мәскәүләр якан. Яшьләр өстеннән донос иткәндәге яхшы дусларың, бел, үзеңне Күбәләк, тирешек, бергәрәк, беркадә купышып, армысын синичек, мин торам урманда, буында, уйныбын, ишем яткын көн булганда. Зур бәхетләр сызганып эшкә бирелгәннән килә. Ох, оят, хурлык, түбәнлекләр иренгәннән килә. Булса калдырмак берәү ушбу җиһанда изге ат, тир белән тапсын ашарын, итсен әлбәт иҗтиһад. Кене, эссе һавада, мин куйнам, юзем, сәсрәтем, уйним сумам, басым белән суны сүзем. Бер вакыт ким дигәндә төстә күзем басмала, каласам, бел куркынычка тутырган басмала. Күнгә кыятыры, кулымда алтын талак, су талак бутыра, туздырган сәсен талам. Вакытны алдым талакны югрәйкәндә, оттакадым да. Асу анасым ямалтан жүгкен. Әзімәмә әйник алтын талак таптым. Сусадым алды мәни, мин кызак шаптым. Сөйләгәстер кас. Буса бұрышың бұрайсың, мин әлбі кышкыны. Мин туғанға тикеге, ойла бірге ышкыны. Юк, керекме, мин иренмейм. Hiç seni korkutmasınlar, bedi hem diyalog. Baş sizə qədi, diğer tırışıb olanlar. Tiller bilu yaxşı,
Білім алу қызық ул. Шуны исеңдә тот, шәкерт. Уку кирәкле нәрсә. Кирдем мин кичә Инстаграмга, карыйм. Чин безнеңчә матур, милли аккаунт. Язылыгыз, дуслар. Минем яраткан татар телем дип эзләп. И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Сүй гомерне, сүй халыкны, сүй халыкның дөньясын. Без үләрбез билгеле, тик үкенешкә калмасын. Киң күңелле булышыңнан, мыскыл ишетсән вак диген, таптасыннар, хурласыннар, тик жаның хурланмасын. Тукайыбызның ни турында язасы бит билгеле инде, ул бит инде үзенең күп томлыкларында бу турда язып калдырды, мәкаләләрендә, поэмаларында һәм шигырьләрендә халык язмышы, тарихы, киләчәге, фәкыйрьләрне яклау һәм иң зур аның эше булыр иде бүгенге көндә ана телен яклау, саклау, чистарту турында. Чөнки без тел белән эш итә торган артистлар, алып баручылар, телевидениедә, радиода сөйләүчеләр Құрама телдә сөйләшәбез. Құрама тел ул бузык тел дигән сүз. Дәрдемән әйткәнчә, катыштырма. Ишеттем мин кичә берәү җырлый. Чын безнеңчә матур, милли ки. Башка килүләр төрле. Әллә зарлы, моңлы ки. Абдулла Тукай, Али белән Кәҗә, безнең Али бигрәк тә Кәҗә белән. Менә Кәҗә карап тора тәрәзәдән. Али аны ширәм белән кунак итә. Кәҗә рәхмәт укый, сакалын селкетә. Тукай булса, бүген дә үзенең халкы язмышы һәм үзенең туган теле язмышы өчен рәнҗеп борчылар иде дип уйлыйм мин. Хакулы Тукай туганасы, җәй көне эссе һавада мен суда кыйнам йөзәм, чәчәктән уйныйм суган булсын белән суны сыздым. Шулай шәве сагадам. И туган тел, и матур тел, әкәмнең дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел оркалы. И туган тел, и матур тел, әткәмнең теле, миндә күп нәрсә белдем, син. Abdullah Efendi Tokayev менә ул соңгы сүзләрендә әйткән: "И туган тел, синдә булган иң элек кылган догам, ярлыка кыл дип үзем һәм әткәм-әнкәмне хыдам" дигән. Җиттем карап Казанга, туп-турын күзем карап, шактыра атларны куйсын суккаларга тарткалар, шактыра атларны куйсын суккаларга тарткалар. Әйтә иртәнге намазга бик матур моңлы азан. И Казан, дәртле Казан, моңлы Казан, нурлы Казан. Тукай жырлый үләрмен мин үлгәндә дә. Дәшми калмам Азраилне күргәндә дә. Без китәбез, сез каласыз дип җырлармын. Җәсәдемне туфрак белән күмгәндә дә ди. Дәшми калмам, туры Тукай булган. Кайсы заманда гына булса да Тукай үз сүзен әйтер иде. Һәм һәр заманда шушы репрессия тегермәненә эләгеп карап булыр иде.
Нәк Казан артында бардыр бер шәһәр, Иннополис диләр. Булачак айтигениялар монда яшәрләр диләр. Гәрчәк мин программист булмасам да, мин монда булган идем. Welcome to Innopolis. Мин сезгә дияр идем. Тукай, Туган, Туган, Матукай, Экен, Энтеле, я так насепельте, син Тугантен, Алква, Энелек, Кутел, Белен, Энкен Бесуке, Килеген, Анаватын, Алгуя, Экен Хикаятилеген. Сей гомерне, сей халыкның дөньясын. Тукай юбилее безнең өчен зур бәйрәм. Татар бәхете өчен мин җан атармын. Татар бит мин, үзем дә чын татармын. Хисапсыз күп минем милләткә вәгъдәм, кырылмасмы вави, валлаһи әгъләм. Тукай бүген исән булса, һаман да минем әрнегән заманнарым кире кайтты. Тырышыгыз, җәмәгать дияр иде. Китмибез. Абашык бер җаваптыр. Сүздә түгел, басмада. Если вам лучше, туда сами пожалуйте, господа. Тукайга, бәйрәмнәрең алда икән әле, кара шагыйрь бүген текәлеп. Син күрмәгән яңа буын килде. Котлап синең туган көнеңне, киләчәккә барган улларыңнан ишетәсең туган телеңне. И туган тел, и матур тел, әткәмән кәмнең теле. Туган тел, и матур тел, әткәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. И ругать меня давай. Вот ругала, вот дала мне нагоняй. Стой-то, взбучки материнской научился я добру. Есть хозяин или нету, век чужого не беру. Кара йөзләр, безне булмас эшкә тәклиф иттеләр. Сезгә монда юк ирек, солтан җиренә кит диләр. Китмибез без, безгә анда мондагыдан эш кыен. Әй бәһале, әй кадерле, әй гөнаһсыз яшь бала. Рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага. Саф әле күңелең синең, һичбер бозык уй кермәгән, пак телең дә һич яраусыз сүзләр әйтеп күрмәгән. Хәерле көн, исәнсез, мин хәзер Савачи вальсындым. Kızım, bulgandır jitkәдер ordum мин. Эй балалар, эшләгез, иң мөкаддәс нәрсә эш. Эш агачы һәр вакытта бик юмарт китерер җимеш. Яшьлегеңдә күп тырышсаң, эшкә бирсәң чын күңел, картлыгыңны каршыларсың. Бик тыныч һәм бик җиңел. Әле укый белмәсәк тә, туган телне җырлыйбыз. Бу Тукай абый беләге иң матур бер җыр дибез. Әкиятләр сөйләп, тыңлап, телләребез ачыла, суланасы. Шуләлләр безнең дуслар барысында. Прежде исемене җырна кушап торгай, милләтемнең кояшы син, и бик нурлы Тукай. Җир яшәрмәс, гөл ачылмас. Төшми,
яңгыр тамчысы. Файдасыз bir ит кисәгеннән гыйбарәттер йөрәк. Пәрә-пәрә. Bir sınık yuqtan gına үлген таза ирләр күреп, жан алырга кызганудан, анда Газраил җылый. Тилмереп торса бу ашлар, безгә бәйрәмнән нием. Kübelek, süleşik birgelep, bu kadar küp ıtıp armısın sen nitek, nitek senin tırmışın, nitek ken kürmüşün, süle bir titezip, tabalasın mı rizek. Abdullah, Tukay, Şayan, Besi, Kurşe, bir şınap kırışkan işkepsin bana. Bar uye, çıkamam bir motor kurmak tuğu kurşağına. Жәй күні ісі хауада мен суда қинам, yüzem, шәшрәтәм, ойнайым, шумам, башым білән суны сүзем. Туқа. Bilgisizdir, koya taşlar bu tekdirim. Koya barsam, koyda tursam, nişlesem de, hetirimde menge kalır tuğan jirim. Әтисе, быел бит Тукайыбызның 130 жыл була. Әйдә Тукайның туган тел дигән җырын укыйк әле. Әйдә. Мәскәүнең уртасында ана bir тәкәл куелган. Габдулла Тукайга багышланган. Без аның белән гөррланабыз. Шуларга була җырларны да язабыз. Arslan, ул инде безнең барыбызга да таныш, 3 яшь булуына карамастан бик популяр туган тел шигырен сөйләшәк. Kitap nişik atala? Avива. Cihanның іссісін көрдім, қарын көрдім, бұзын көрдім, нилер көрсе, үксіз бала барын көрдім. Театр, яқтылыққа нұрғайды. Кері yo'lға жібермей оңғайды. Театр күлдірәдір, ойнатады, тақ өткен ғұмырны ойлатады. Көрерсің анда өз хаты, күлерсің күлірлік болса, болмаса дилар. Жекіне, ісі хода, жуынам, бошым бен суны сізім. Bir saat kena kurkan boşuyum. Әнем yok yanımdan. Korası. Koya bulsam, koyda tırsam, nişlesem de, hatırımda мәңгі қалар. Туған жерім. Bu dünyada belki көп işler görem. Bilgisizdir, koya taşlar bu takdirim. Koya. Тау башына салынғандыр біздің ауыл. Bir шишмә бар якын біздің ауылға ул. Ауылыбызның ямен, суын, тәмін білән. Шуңа күрә сөям жаным тәнім білән. Biz җидәү. Безнең төсе җиденчесе. Бергә ашый, чәй эчә. Безнеңләй бергә йоклый ул. Хезмәте дә барамыз. Инде тышкан явыздан саклый. Только Тукайны искә төшереп тегекене килеп җиткәч, беләсезме? Ул Тукайны бренд ясадылар. Менә бренд. Вот бренд Тукай дигән бренд бар. Кирәк вакытта шуны раз китереп чыгара. Тукай белән яшәргә кирәк. Тукай көн күреш, көн сайын булырга тиеш. Açtı dünya şitliginden tarsınıp köngülüm kuşa.
Шат яратса да жиһанға, ят яраткан Раббысы. Күпме моңлансам, Dünyada күп нәрсә белдем. Син туган тел акылы. Иң элек бу тел белән әпкәм бишектән килгән ана төнне буе. Безнең Гали бигрәк тату кәҗә белән, менә кәҗә карап тора тәрәзәдән. Гали аны ширәм белән кунак итә, кәҗә рәхмәт укый. Менә кәҗә карап тора тәрәзәдән. Гали аны ширәм белән кунак итә, кәҗә рәхмәт укый. Сакалын селкетә. Рәхмәт, малай. Хуш, гомер иткән шәһәр, инде еракта калдыгыз. Таныш йортлар, тәмам күздән дә сез югалдыгыз. Я Ходай, көн кичә ямсыз, ә бүген нинди көн. Кичә сынды һәм боекты, ә бүген күңелем бөтен. Эй кояш нурлы, ачылган бакчаларның гөлләре, яктылык, рәхәт, Габдулла Тукай. И Казан, дыхлый Казан. Мансый Казан, нурлый Казан. Москва любит татарский Тукай. Я знаю, кто такой Дадуай Тукай. И Анда. И Матуртель. И Матуртель. Әткәм. Әткәм. Әнкәмнең. Әткәмнең. Теле. Теле. Дөньяда. Дөньяда. Күп. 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 Нәрсә? Нәрсә? Белдем. Белем. Син. Туган тел. Туган. Тау. Аркылы. Аркылы. Ustad Gali bigrak тату кәҗә белән. Менә кәҗә карап тора тәрәзәдән. Галиада печәт белән куда китә. Кәҗә рәхмәт укыт, сакалы селкитә. Барысы курган бер генә юк җанлысы, яфраклысы. Булалмадың, булмадың син дә минем. Булмадың алтын ярым, салкын ярым. Син дә минем бер тәбәссем. Bir kupletin җырлап алам. Кайда кебек безнең күңелдә дә туган тел диеп җырлар туар әле, саклыйк
ana dilimizni incibirtiklerin saklayıp kadirlep ana dilimizni incibirtiklerin Ortağa kurdum kıyaş haletlerden balkonu Ukiyindendir gidim beyren bugün beyren bugün Ukiyindendir gidim beyren bugün beyren bugün И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем син туган тел аркылы. Иң элек бу тел белән әнкәм бишектә көйләгән. Аннары төннәр буе әпкәм хикаят сөйләгән. И туган тел, һәр вакытта ярдәмең белән синең. Кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. И туган тел, синдә булган иң элек кылган дигам. Ярлы кагыл дип үзем һәм әткәм әнкәмне худам. Һич тә күңлем ачылмаслык, эчем пошса. Үз-үземне күрелмичә рухым төшсә. Җафа чиксәм, йөдәп бетсәм, бу башымны куя алмыйча җанга җылы һичбер төшкә. Рәхетле шул баланы, кайсы дәрсенә күңел бирсә, мөгаллимне Аллаһ күрсә, белергә кушканын берсә, сабакка калмаса суңа, борылмый барса суңа, уенга салмаса ихлас, нәбәхте ана шунда. И туган тел, и матур тел, әткәм, әнкәнем теле, дөньяда күп нәрсә белдем, син туган теле аркылы. Әйдәле Акбай, ирансы тырыш яшьләй, Котайга сөйсез ул, котайып коткач буыннар, эш белү, уңайсыз ул. Я не могу. Ну скажи, и туган тел, И туган тел, и матур тел, и матур тел. әткәм әнкәмнең теле, әнкәмнең Манкамен. теле. Тау башына солынғандыр біздің ауыл. Bir шишмә бар, якын безнең авылга авыл. Авылыбызның ямен, суы тәмен белән, шуңа сөям аны җаным, тәнем белән. Шым безнең матур, милли көй. Башка киләүләр төрле-төрле. Бишектен килеген, ана төнне буе әпкем хикаят сөйләгән. И туган тел, вакыт ярдәмең белән синең кечкенәдән аңлашылган шатлыгым, кайгым минем. Күргәннәрем шатлык белән уйнап сүргән арым. Аби белән бергәләшеп кара җирне. Бүгінгі күнде Тукайны мен көз алдына кетіре алмайм. Чөнки Тукайны инде Совет власы вакытында ук сүгә башладылар. Буржуаз шагыйрь буларак, мулла баласы буларак сүгә башладылар. Инде аны теләсә кем тибеп китә иде. Теләсә кем тибеп китә иде, беләсезме? Тукайны бөтенләй изгой ясап бетерделәр. Инде әзерлек барадыр менә шул 30-нчы еллардан соң инде 37-нче елны мен Тукайны күз алдына китерә алмыйм. Тукай бит ул милли каһарман. Ул халкын име шовинистларга һәм кара милләтчеләргә, кара рухчыларга каршы күтәргән кеше 37-нче елны исән кала алмый.
стихов трехлетний Арслан стал фаворитом поэтического вечера. Мальчик еще только научился. Стояла лестница в саду, так тяжела и высока, что, вероятно, было в ней ступени свыше 40. Хотя ступени все нужны, и ни одной нельзя убрать. Не хочет и верхняя ступень себя с подругами равнять. Я наверху, а вы внизу, им говорит она горда. Вам, нижним, жалким, до меня не дотянуться никогда. Но люди лестницу в саду перевернули, и как на грех была ступенька наверху, а оказалась ниже всех. Qara yüzler bizge taklif ettiler. Sizge mında urun yok, sultan jiline gittiler. Bizge anda mındağıdan iş yaman, mındağı 10 urnuna, anda 15 işpiyon. Tuğandır, imaturdur, kemenin dili. Dünyada çok nerse Jalil yavuk. Ayrılganda mine yürek dostum. Bula gitti yafik yavugum. Min yarama yaptım o yavukni. Basar için ağışın kanımdan. Kan tabından kuyu kızıl tısta. Yavuk benim yürektirinde. Selimine anın şuva nazı. Hem yavqanıva suyu yatırımda. Min çıkmadım dışkay. Bir karışta batırvarça olga atvadım. Yavuk şahit seni hem elimden. Yürek kanım bilen sakladım. İyi savıylar, işlegesiz. En mukaddes nerse iş. İş avaşı her vakit bik yumart getirir. Barkın ellilik bütün dünyada berberiyem bugün. Nerseden bu min bilen beyrem bugün, beyrem bugün. Nerseden bu min bilen beyrem bugün, beyrem bugün. Bir mukaddes his bilen her bir kişi hayran bugün. Bizni adam etken yıkı, adamni olga etken yıkı, ilki kökke jetken yıkı. Şul şağımda min kuluma kitap olam. Onun izgi sahifelerin aktaram. Rahatlanıp gite şunda canım, tenim. Şundan gına dertlerime Abdullah Tokay, dayan Allah'a. Ey behali, ey kadirli, ey günahsız yaş bala. Rahmeti bek keng onun, her daim dayansın. Bugün senin dahi isminle Vakşihan da tanıy, ne Tokay. Durmuş icatlarını bilmez, total boştur şirde yok bulay. Dahi şair el arabızda, şiirleri her şak dillerde. Tuğan dilim Tokay tilididu. Rigalanı diller. Yaz, ni yazsan da senin var yazganının neşiri. Aşlığın üstüyse bir, tayardır anın gaşiri. Dik unutma, bir zaman gürge kirir yalgız başın. Hiç bir ev bulmaz yanında. İpteşin hem kardeşin. Barcha ağzın, şilqanish hem qurqinish halga kirir. Uylagan başın, kalem tutkan kulun birge şirir. Dünyada bulgan gibi yazganlarının neşiri. Munda da qırtlar senin ulgen teninin neşiri. Abdullah Tokay, tüfek baba, bel altın. Bizden apay, men altın. Canım dese. Oğul. Tol başına salıngandır bizning oğul. Bir şişme var, yakın bizning oğulga oğul. Oğlubuzning yemin, suvi temin bilem. Urutmag'ız qushlar,
Күреп, сез яныгызда мин барын. Мин тимәм сезгә, фәкать сайравыгызны тыңлармын. Җырлагыз сез, күңелегезгә Тәңре нәрсә салганын. Мылтыгым да юк ян. Якын дустым, сиңа миннән киңәш шул, кешеләргә сереңне сөйләмәс. Мин суда кыйнап, йөзәм, чәчрәтәм, уйныйм, шумам, башым белән суны сөзәм. Бер вакыт китәм дигәндә, төште күзем басмага. Карасам, бер куркыныч. Мәгълүмдер ки, курку белән өркү харам. Буш кинеләләр музыктан үрнәк алам. Әкрен юлга үрләп барам. Тау башына менеп кычкырмакчы булсам, биек җир бит, еллармын дип шүрләп калам. Мин болай шулай идем бит торган җирем. Мин болай шулай идем бит торган җирем. Бер тавыш җилле колагка яңгырады бер заман. Öşek'in ciddi Kazan'a aldığımızda bit Kazan. Dünyası, dünyası, başkaya uyası. Dünyası, dünyası, başkaya uyası. Gitmeybiz. Kara yüzler bizni bulmaz işke teklif ettiler. Sizge amında yok irek. Sultan жерine gittiler. Gitmeybiz biz. Bizge onda mındağıdan iş kıyın. Mındağı 10 ornuna ol jerde 15 piyon. Mındağı tüslüktiranda hem kazaklar askeri. Kamşılar şul iski kamşı. Başkalık tek fesleri. Anda bit bardır hazineni talavşılar şükür. Aş mujiktan son kisekni tartkalavşı var şükür. Biz jüler mi? Өзімізні ұтқа елтіп нектірейік. Бұл қызу жерден шығып тағын сақарға нектірейік. Біз көшәрбіз. Еңілік көшсін біздің әмсарымыз. Әмді қайтсын мұнда өткерген бізім әқсарымыз. Мұнда тудық, мұнда өстік, мұндадыр біздің әжәл. Бәйләміш бізім бұл жерге тәңірі біз ғиззу әжәл. Ең бейік мақсат бізім құр мәмләкәт, құр Русия. Тезгіне қозғалмайбыз біз, иғ рухы Русиях. Ап-ашық бұл бір жауаптыр, сөзді түгіл басмада. Если лучше вам туда, сами пожальте, господа. Шағир. Yıllar өтіп, баратырғаш қартайсам да, бүкірім шығып бітсе де, хәлден тойсам да, көңілім менім яп-яш қалыр, еш қартаймас, жаным күшлі болып қалыр, хәлден таймас. Көкірәгімді менім шиғыр ұтым саумы, көтәрәм мен қарт бұлсам да ауыр тауны, көңілімді күн хаман аяс, хаман да яс, шағир көңілінде қыш болмайды, қар яумай. Bulmamın yok qartaysam da şın qart gibi, uturmam tek yok bar tilak tili. Minmamın min Xuday quşsam iş başına, şiirlerden gelir mina kirak жылы. Jırlı ülermin min ülgende de, dәшми qalmam Azrailni көргенде de. Biz kiterbiz, siz qalasız dip jırlarmın, jasadimni tufraq birlen kumgende de.
Гомернең иң шитен, җайсыз, уңайсыз бер минутында, әгәр янсам каты хәсрәт вә кайгының мин утында, укыйм тиз-тиз күңелдән гаҗаип сура Куръәннән, газаплар мәгънәви бер кул илән алынадыр җаннан. Уша дилдән бөтен шик шөбһәләр һәм мин җылый башлыйм. Яңакларыны мөкаддис күз яшемлә инҗели башлыйм. Бөтенләй сафлана күңелем, укыйм иман, булам мөэмин. Килә рәхәт җиңеллекләр, халас булам, авыр йөк-дин. Я Хода, син тыйган эшләр тәмам әктәк вә әбтәр дин. Иям баш сәҗдәгә, Аллаһы хак. Allah Уйным зюма, башым белән суны сөзәм. Бер вакыт китәм дигәндә, төштем күзем басмага, карасам, бер куркыныч хатын утыра иде басмада. Төнлә каршы ялтырый кулындагы алтын тарак, шул тарак белән утыра, сүзлесен чәчен тарап. Якваңында сиз кешедә юклыгын белдем дә мин, чабыптым авылга, таракны тиз генә элдем дә. Яшь җегет, килче, икәү уйныйк бераз, кити. Яхшы сүз дә юктыр. Мин карышмый уйныймын. Тик сине шартыма күнмәссең диеп мин уйлыймын. Нәрсә шартым? Сөйлә, и әдәмчек кенәм. Тиз үк уйныйкчы зинһар, нәрсә кушсаң да күнәм. Сөйләмен шартымны сиңа. Яхшы тыңлап тор. Әнә шунда бар иш бик озын һәм бик юан бер бүрәнә. Мин дә көч ярдәм бирмен әйдә, иптәш кузгалыйк, шул агачны бергә ошбу арбага сал. Бүрәнәнең бер очында бар әчелгән ярыгы. Шул җиреннән нык кына син тот, урман сарыгы. На указанное место покосился Шурале. Ayda tatar yaşı, şunda tatar ile Meskevlerde küpten
Безнең туган ил, кайда гына бакма, Татар урамнары, моңлы Тукай килде данлы Муса Җәлил. Бер булыйк, бергәләп мең яшик, бер булыйк, бергәләп мең яшик, бер булыйк, бергәләп мең яшик, бер булыйк, бергәләп мең яшик. Җырны җырладык, аны да сезгә тәкъдим итәм. Кайда татар яши, шунда татар иле, Мәскәүләрдә күптән. Безнең туган ил, кайда гына бакма, Татар урамнары, моңлы Тукай килде данлы Муса Җәлил. Бер булыйк, бергәләп мең яшик, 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 бер булыйк. Күбәләк, сөйләшик бергәләп, бу кадәр күп ытып армыйсың син ничек синең тормышың, ничек көн күрмешең, сөйләп бир тезеп, таба аласыңмы ризык?
икән.